Мәдәният, халыкның рухи куәтен, сәләтен, зәвыгын күрсәтүче көзге ул. Ул матурлыкка хезмәт итә, җанны, күңелне савыктыра. Бу өлкәдә эшләүчеләр күңелдә һәрвакыт соклану, горурлану хисләре уяталар. Үзеңнән соң матур эз калдырырлык, киләчәк буыннар сине хөрмәт итәрлек, хөрмәт белән, ихтирам белән искә алырлык, башкаларга үрнәк итеп куярлык гомер итүгә ни җитә? Кем әйтмешли, 1000 тапкыр ишеткәнче, бер тапкыр күр дигәнне хуплап, без бүген чын мәгънәсендә сихри матур очрашуга җыелдык. Без бүген бик бәхетле, чөнки бездә бүген кунакта үз гомерен халыкка, мәдәнияткә, мәдәни хезмәт күрсәтүгә багышланган, әлеге эшкә бар гомерен, бөтен көчен, сәләтен, сәламәтлеген биргән Хәйдәр абый Ахметов, Хәйдәр абый Гани улының юбилеена җыйналдык. Әйдәгез, көчле алкышлар белән без аны Шулай ук сәхнәбезгә чакырабыз менә аның, Хәйдәр абыйның тормыш иптәшен. Аның белән аның мәдәни хезмәткәрнең бөтен авырлыгын, үзенчәлекләрен белеп, аңлап яшәгән. Аңа һәрвакытта да кирәк булып, һәрбер эшендә тирәк, терәк булып яшәгән Зөлхәбирә апабызны да монда сәхнәгә Хәйдәр абый янында утыртып куйдык бүген. Аңа да көчле алкышларыбызны. Аерым кешенең билгеле бер тормыш юлына йомгак ясаганда, аңа без инде үзебезнең соклану сүзләребезне, хөрмәт сүзләребезне әйтә торган матур традиция бар. Ә юбилей кичәсе ул бу традицияне саклау өчен менә дигән сәбәп. Безнең Хәйдәр абый сәхнә Хәйдәр абыйны сәхнә, мәдәният дөньясыннан башка берничек тә күз алдына китереп булмый. Ул үзенең бөтен гомерен шуңа багышлаган, мәдәният дәрьясында йөзгән кеше. Бу шундый дөнья, аңа бер кергән кеше аннан чыгып та китә алмый һәм аңа теләсә кем үтеп тә керә алмый. Ул вакыт белән хисаплашуны гафу итми, чын күңелдән бирелеп, яратып эшләүне таләп итә. Һәм моның өчен, әлбәттә, талант кирәк, үз эшеңә нык бирелгәнлек кирәк. Ә безнең Хәйдәр абыйда моң да, дәрт тә, энергия дә бар, оештыру сәләте дә бик көчле иде. Тормыш аны үзе күп яктан сынаган, нык ихтыярлы, көчле рухлы булырга өйрәткән. Һәм менә безнең Хәйдәр абыебыз бүген үзенең 80 яшьлек олуг юбилеен каршы алды. Без дә бик күп котлауларга һәм изге теләкләргә кушылып, котлау өчен сүзне, изге теләкләргә кушылып, аның котлау өчен бүген безнең Арча дан җитәкчеләребез килде һәм мәдәният идарәсе җитәкчесе Әюпов Илфар Илдар улын һәм Арча мәдәният йорты директоры Нурязданов Айрат Гомәр улы һәм профсоюз эшчеләренең мәдәният эшчеләренең профсоюз оешмасы җитәкчесе Галимҗанов Расих Әнгам улын. Хөрмәтле Хәйдәр Галиевич, менә Бүгенге шушы матур сәхнәдә, шушы матур очрашуда сезнең белән бергә була алуыбызга без бик шатбыз. Инде әйтәсе килә, монда инде безне Арчадан, шәһәрдән генә түгел, бөтен районыбызның мәдәният хезмәткәрләре, күпләр яшь вакытта хезмәт юлларын сезнең үрнәгегезне күреп башлаучылар, бик күп безнең әлдә эшләүчеләребез бар. Инде алардан да зур хөрмәт сүзләре, рәхмәт сүзләре ишеттерәсебез килә һәм шулай ук инде сезгә үзебезнең район башлыгының, район башкарма комитетыннан да котлау сүзләрен ирештерергә рөхсәт итегез. Сезгә мәдәният өлкәсендә куйган хезмәтегез өчен, күп еллык тырышлыгыгыз өчен чын йөрәктән зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Сау-сәламәт булып, тыныч тормышта матур иттереп, шушылай гаиләгез белән әле безгә дә үрнәк булып, озын-озак еллар кичерергә язсын. Бәхетле булыгыз. Рәхмәт сезгә хезмәтегез өчен. Мәдәният идарәсеннән шушы рәхмәт хатыбызны да тапшырып китәргә рөхсәт итегез әле. Рәхмәт, Хәйдәр абый. Хөрмәтле Хәйдәр Ганиевич, мәдәният йорты исеменнән һәм барлык авыл клубы учреждение исеменнән чын күңелдән тәбрик итәбез сезне шушы еллык юбилеегыз белән. Сезгә, әлбәттә, телибезгә сәламәтлек. Без сезнең белән эшләргә өлгермәсәк тә, әмма сез әле дә бүгенге көндә дә сәхнәдә, Аллага шөкер. Иң мөһиме, сезгә сәламәтлек, әйтеп киткәнемчә. Без беләбез, сез районда беренчеләрдән булып оештырган кеше гармунчылар ансамблен, театр коллективын. Әле дә бүгенге көндә дә гел катнашып киләсез безнең чараларда. Гел шулай итеп, яшь күңелле булып, таза сау булып, бергә-бергә тормыш иптәшегез белән яшәргә язсын сезгә. Рәхмәт. Хәерле көн, хөрмәтле дуслар, килгән тамашачылар. Дөрестән дә менә бүген Шушмабаш авылда бик зур бәйрәм, зур тантана. Хәйдәр абыйга 80 яшь. Дөрестән дә Хәйдәр абый моңа бик лаек кеше ул. Без аның белән, Хәйдәр абый белән мин эшләп эшләдем менә аның чорында бер хәйран бер ун ел аңа эшләргә туры килде. Хәйдәр абый күп нәрсәгә өйрәтте ул безне, җырларга, биергә, ничек сәхнә үзеңне тотарга. Хәйдәр абый, сине чын күңелдән котлыйсы килә шушы матур юбилеең белән. Сиңа озын гомер, нык сәламәтлек. Без синең белән гел аралашабыз, син гел думбытырга керәсең, бер хәл белеп чыгасың. Гел шулай ишек ачык сезнең өчен, юк якта кер, синең белән сөйләшеп утыру үзе бер күңелле, үзе бер дәрәҗә дип әйтәсем килә. Син аңа лаек кеше. Юбилеең бар сиңа, озын гомер, сәламәтлек, матур иттереп тагын бергә-бергә очрашып, сөйләшеп йөрергә язсын. Рәхмәт сиңа. Бусы инде безнең гаиләбезгә бүләк. Күбәләктәй кар ява, Әй, Чәчәкләр ай-ярадан, әйләнделәр алмагач. Шул чәчәкләр ай-ярадан, әйләнделәр алмагач. Әйләнделәр алмагач. Исән сау булыгыз. Хәйдәр абый үзе дә, бөтен яшәгез, бәхетле булыгыз. Яңа еллар бәхете. Рәхмәт. Рәхмәт. Яшьлегебез төрлебезнең төрле булган. Яшьлегебез инде күптән тузгып тузган. Истәлеккә юлларына сукмак сызган, эзләренә тарих булып кунган тузан. Яшьлегебез авыр, әмма кызык булган. Мавыктыргыч, дәртле җырларыбыз туган. Күкрәкләрдән куәт уты бөркеп чыккан, янәшәдә тугры дусларыбыз торган. Яшьлегебез матур көйдәй үтә моңлы, тартым бию көе кебек шатлыкка да, йөрәгебез берөзлексез җан атканда, яшьләр кебек булыйк әле картлыкта да. Яшәү ифрат та кызык нәрсә. Өлкәнәя төшкәч кеше бу хакта күбрәк уйлана икән ул. Яшәү вакыты чикләнгән саен, адәм баласына һәр туган якты көн зур бүләк, зур бәйрәм кебек тоела. Һәр нәрсәдә бәхет күрә ул. Бүген сүзем шундый изге күңелле, олы җанлы шәхесләрнең берсе, әтием, атказанган мәдәният хезмәткәре Әхмәтов Хәйдәр Гани улы хакында. Аның узган гомере, бүгенге көне, тормышы хакында. Бик күп еллар үтеп, чәчләренә гомер кошының кыраулары төшә башлагач та, кеше яшьлеген, аның кабатланмас бәхетле көннәрен һәм ул көннәрдә кичергән борчу-шатлыкларын сагына. 1941 елның 5 январендә Арча районы Носы авылында Габделгани һәм Фәсәхәтбану гаиләсендә 5 бала булып дөньяга килә ул. Кечкенә Хәйдәр туып 5 ай да үтми, әтисен сугышка алалар. 5 бала белән калган әбиемә тормыш алып бару бик авырга туры килә. Төпчек бала булып иркәләнеп, әти-әни тигезлегендә үсү насыйп булмый аңа. Әтисенең хәбәрсез югалды дигән хәбәре килә, бар авырлык әниләре һәм 5 бала өстенә кала. Тормыш авырлыгыннан әнисе дә бик яшьли үлеп китә. Ятим калган 5 бала бу тормышта югалып калмыйлар. Үз юлларын табып, җаваплы, дәрәҗәле эшләрдә эшләп, кешеләргә ярдәм итеп яшәделәр. Хәйдәр Гани улы кечкенәдән җыр-биюгә, сәнгатькә гашыйк бала була. Әтисе төсе булып сакланган тальян гармунда үзлегеннән уйнарга өйрәнә. Мәктәптә уздырылган бер генә чарада ансыз узмый. Укытучылар коллективы куйган Зәңгәр шәл спектаклендә иң беренче роле малай ролен башкара. Шул рольдән соң аның сәләте тагын да ачыла. 1957 елда Носы мәктәбен тәмамлагач, Яңа Кенәр авылы урта мәктәбендә укуын дәвам итә. Анда да сәнгатьтән аерылмый. Концерт-театрлар белән тирә-як авылларга йөриләр. 10 сыйныфны бетергәч, Шушмабаш авылына клуб мөдире итеп билгелиләр. Яшь егет җаны тәне белән сәнгать иленә кереп китә. Авылда үзешчән сәнгатьне күтәрә. Ул вакытта клубта бернинди уен коралы юк. Үземнең 10 телле кечкенә тальян гармун белән концертлар, кичке уеннар оештыра идем дип искә ала ул. Совхоз директоры Нәкыйп Сафин якын тирә бригадаларның барысына да хезмәт күрсәтергә куша. Хәйдәр Гани улы 8-10 кешелек группа туплап, спектакльләр өйрәнеп, совхоз территориясенә кергән ун авылны йөреп чыгалар. Концерттан җыелган акчага клуб өчен хромка гармоны сатып алалар. Алты ай эшләгәннән соң Хәйдәр Гани улының тырыш хезмәтен күреп, комсомол путевкасы белән артта калган Сәрдәбаш авылы клубына мөдир итеп күчерәләр. Сәрдәбаш элек-электән үзенең гөсләчеләре белән дан тоткан авыл. Ләкин клуб бик иске, колхозның иске склад бинасында ташландык хәлдә була. Халык белән бергә клубны төзекләндереп, авылның сәләтле гөсләчеләрен оештырып, тирә-як авылларга да, Мари республикасы авылларына чыгып та концертлар куеп, Сәрдәбаш авылы клубына да гармун алалар. Смотр-конкурсларда катнашып, беренче урыннарны яулыйлар. Шул елларда Алабуга сәнгать училищесында читтән торып белем алырга да өлгерә. Мәктәптә балаларга белем бирергә дә туры килә. 1964 елда Носы авылыннан Зөлхәбирә Зиннәтулла кызы белән гаилә коралар. Дүрт егет бер кызга тормыш бирәләр, аларның барысы да югары белем алып, тормышта үз юлларын табып яшиләр. 1966 елда Хәйдәр Гани улын профсоюз карары белән кабат Шушмабаш авылы клубына кайтаралар. Язгы чәчү, урып-җыю чорында агитбригада белән көндез басуларда, кич клубта, тирә-як авылларга барып, концертлар куялар. Һәр бәйрәмне оештыручы, башлап йөрүче була ул. Халыкны сәнгатькә тарту максатыннан төрле түгәрәкләр оештырып, эшен дәвам итә. Ул вакытта клубта зурлар һәм балалар өчен драма, нәфис сүз, биючеләр, җырчылар, гармунчылар, вокаль-инструменталь ансамбль, кызлар вокаль ансамбле түгәрәкләре эшли башлый, волейбол, штанга, гер күтәрүчеләр өчен спорт түгәрәкләре эшли. 1969 елда комсомолның 50 еллыгына, 1970 елда Ленинның 100 еллык юбилеена 50 кешелек хор белән йөк машинасында Арчага чыгыш ясарга баралар. Юллар бик начар, күпме кешене үз җаваплылыгыма алып юлга чыкканда, нинди йөрәкләр белән чыкканмындыр, хәзер уйласам да куркып куям, дип искә ала ул елларны. Хәйдәр Гани улы авылның агитаторы да булып тора. Көндез совхоз эшенә кушсалар, кичләрен халыкның ялын оештырырга тиеш булалар. Авыл клубына килгән артистларга якты йөз, хөрмәт күрсәтү, аларны ашату, тору өчен шартлар булдыру, барысы-барысы өчен борчылып, кайгыртып, бер генә бәйрәмдә дә ял күрми, халык өчен дип тырышып эшли. Төрле яңа алымнар кулланырга туры килә эш дәверендә. Гади халыкны да сәхнәгә менгезү нияте белән урам концертлары оештырып җибәрә. Бик күп яңа сәләтләр табыла авылда. Һәр концерт тулы зал белән бик матур үтә. Хезмәтен яратып, җиренә җиткереп, намус белән башкара. 41 ел эчендә күпме йокысыз төннәр, тынгысыз көннәр башыннан үтмәгән аның. Шушы гомер эчендә Татарстан Республикасының, район администрациясенең һәм мәдәният бүлегенең бик күп дипломнары, мактау грамотлары, рәхмәт хатлары һәм истәлекле бүләкләре белән бүләкләнә. Мактау грамотларын санап бетерерлек түгел. Шуларны исәпкә алсак, димәк гомерем заяга үтмәгән. Рәсемем районның һәм мәдәният бүлегенең почет тактасыннан төшмәде. Һәрвакыт алдынгы урыннарны яулап эшләдем. Хезмәтемне күреп, эшләгән эшләремә зур бәя биргән районыбыз администрациясенә һәм аның мәдәният бүлеге хезмәткәрләренә чиксез рәхмәтлемен. 2001 елда лаеклы ялга китсәм дә, бүгенгесе көндә дә мәдәният йортында үткәрелгән чараларда, фестивальләрдә актив катнашып, үземнең киңәшләремне биреп, мәдәният хезмәткәрләренә ярдәм итеп торам, дип сөенә ул. Эшен яратып башкарган тырыш кешеләр тормышта бәхетле матур яшәүләрен һәммәбез күреп тора. Хезмәт сөйгән кеше генә тормышта үз урынын таба дип юкка гына әйтмиләр. Бүген әтием Хәйдәр Гани улы әнием белән 57 ел бергә яшәп, 5 баласы, 12 оныгы, 2 оныкчыгы куанычларына сөенеп, 80 яшьлек юбилеен билгеләп үтә. Өлкән яшьтә булуга карамастан, хәрәкәттә бәрәкәт дип яшисең. Тик тормыйсың, көчеңнән килгән кадәр безгә булышырга тырышасың. Син тормышта күпне күргәнсең, әмма сынмагансың, сыгылмагансың, нык ихтыярлы булгансың. Син яшәүдән тәм һәм ямь табасың. Һәр гамәлең белән безгә үрнәк син. Әтиебез, сиңа сәламәтлек, кайгы-хәсрәтсез көннәр, балаларыңның, оныкларыңның бәхетләрен күреп, безнең арада шатланып, тигезлектә яшәвегезне телибез. Һәр балаңның игелеген күреп, гел сөенеп кенә яшәгез. Сезгә бәхет-шатлык теләгәндә, амин диеп торсын фәрештә. Һәрбер иртә сезне куандырып, шатлык белән яңа таң атсын. Күзләрегезне сагыш яше түгел, шатлык яше генә чылатсын. Куанычлар гына алып килсен. 80 яшең олы бәйрәмең. Сиңа, әти, бүләк итәбез без, шатлык белән яңа таң атсын. Күзләрегезне сагыш яше түгел, шатлык яше генә чылатсын. Куанычлар гына алып килсен. 80 яшең олы бәйрәмең. Сиңа, әти, бүләк итәбез без, Үзегез дә шулай матур яшәгәнегез өчен без сезгә чиксез рәхмәтлебез. Бүген сезне шулай искә алып зурлыйлар икән, бу безнең өчен зур горурлык. Үсеп җитеп, бишебез төрле якка таралыштык. Пандемия чоры булганлык белән, читтә яшәүче балаларның, оныкларның кайтып җитү мөмкинлеге дә булмады. Без сезгә, әтиебез, сәламәтлек, тигез гомер телибез. Әтиебезне зурлап килгән кунакларга, катнашучыларга чын йөрәгебездән рәхмәт сүзе әйтәбез. Әтиебезгә теләгән теләкләр сезгә дә меңе белән әйләнеп кайтсын. Бик зур рәхмәт сезгә. Туган көнең белән, әтием! Без сезне яратабыз! Үземнең шушы өлкәдә эшләү дәверендә Хәйдәр абый бик нык оста оештыру сәләтенә ия иде инде ул. Менә авылдагы яшьләр белән эшләү, өлкәннәр белән эшләү, аларны сәхнәгә менгерә, аларның яңадан-яңа талантлар ача торган иде Хәйдәр абый. Һәм менә Мин үзем дә 1977 нче елда Шушмабаш урта мәктәбенә эшкә килдем һәм килгәннән соң ук Хәйдәр абый беренче атнада ук мине сәхнәгә менгерде. Һәм менә без Хәйдәр абый белән санап тордык, бергә 25 елдан артык бергә хезмәттәшлек иткәнбез икән Хәйдәр абый белән. Шул гомер узып киткән. Һәм без инде өр-яңа концерт программалары төзи идек, концертлар белән бөтен тирә-юнь авылларга чыга торган идек. Яңа сценарийлар төзеп, төрле-төрле кызыклы кичәләр үткәрә торган идек. Иҗат концертлары, төрле фестивальләр, спектакль белән төрле авылларда йөрү, спектакльләр әзерләү, боларны без бөтенесен дә башкардык һәм һәрвакыт Хәйдәр абый булышчы, менә яшьләрне, бөтен кешене шулай иттереп оештырып алып менә торган иде, оештырып йөртә торган иде. Мин әле, минем әле исемдә, Хәйдәр абый концертлар вакытында гармуны белән уртага чыгып баса иде. Аның кырыенда унлап, уникеләп җегетләр, ир-җегетләр гармуннары белән чыгып басалар иде һәм өздереп уйнап җибәрә торганнар иде. Безнең халкыбызның матур да, моңлы да, шаян да көйләре белән халыкны Аларны сәхнәдән җибәрми торганнар иде. Шул хәтле бөтен кешене дәртләндереп, матур итеп уйныйлар иде. Һәм шуның хәтле җегетләрне оештырып, әзерләп чыгару өчен, билгеле, бик зур көч, бик зур куәт кирәк инде. Хәзер Мин сәхнәгә Хәйдәр абыйның хезмәттәшләре, менә аның белән бергә хезмәттәшлек иткән, аны яратып, аны Хәйдәр абыйны укытучысы дип санаган аның хезмәттәшләре килде бүген, хөрмәт итеп, ихтирам итеп. Һәм мин хәзер аларны сәхнәгә чакырам. Сәхнәдә Булат, Михаил Булат һәм Галимуллин Җәүдәт абыйларны чакырам. Хөрмәтле Хәйдәр абый, сине 80 яшьлек юбилей белән чын күңелдән тәбрик итәм. Сезгә Зөлхәбирә апай белән бергә алдагы тормышыгызда бәхет, шатлык, тигезлек, озын гомер теләп калам. Беренче тапкыр Хәйдәр абый белән 45-50 ел элек шушы сәхнәдә таныштык. Ул вакытта мин Шушма урта мәктәбендә әле укый идем. Класс җитәкчесе безнең Илгиз абый Закиров иде. Ул бөтен ансамбльне җитәкләүче кеше иде. Иң беренче тапкыр безне җыеп алып төште дә шушы сәхнәдә репетиция ясатты. Шуннан соң 1974-75 елларда мин Армиядә хезмәт иттем. Кайткан көнне мине клубка урнаштырырга эшкә алмага килделәр. Менә 40 ел гомер үтеп тә киткән пенсиягә кадәр. Шул вакыт эчендә менә сиңа Булат ачкыч, рәхәтләнеп эшлә дип клубның ачкычын тоттырып киттеләр инде. Икенче көнне нишләргә белмим, киттем Хәйдәр абыйга. Хәйдәр абый ничегрәк, нишләргә кирәк, бөтенесен, бөтенесен Хәйдәр абый белән берлектә өйрәтте. Бик зур рәхмәт, Хәйдәр абый. Менә кыскача Хәйдәр абый белән танышып, бик байтак еллар бит инде. Бер көн дә аерылышмыйча, һәрвакытта телефоннан сөйләшеп, аралашып, шулай бергә-бергә эшләдек. Хөрмәтле тамашачылар, Булат ул шундый ул менә. Мин бер нәрсә дә сөйләдем ди, ә үзе 40 ел буе сәхнәдә сөйләде. Хөрмәтле абый, хөрмәтле тамашачылар, дөрестән дә мин Хәйдәр абыйны укытучым, остазым дип атыйм. Тукта, менә мондарак куеп торыйм әле, Хәйдәр абый. Бу нишләп монда куелган? Бу җөмләне соңрак бер аңлатып китермен әле. Ә хәзер әйдәгез әле Булат белән рәхәтләнеп, яшьлегегезне искә алып, Апаз белән шушы башны тоташтырып, рәхәтләнеп бер гармуныгызны тартып җибәрегез әле. Картлыкта, бер яшьлектә диләр, Карт дисәләр, боз дисеннәр. Без туксанга әле җитмәгәнбез, 80 яшь ул нишләп карт булсын? Гармуннарның тартыр хутлары бар, йөрәкләрнең яңа утлары бар. Күренмәгән йөзек карт булсын, 80 яшь ул нишләп карт булсын? Сәхнә бер вакытта да кешене картайтмый дигән сүзгә без тагы бер тапкыр ышандык. Рәхмәт, Хәйдәр абый. Мин әле генә сезгә әйтеп киткән идем, мин Хәйдәр абыйны үземнең остазым һәм укытучым дип саныйм. 69 елны мине дә нәкъ шулай ук Акчишмә авылына клуб мөдире итеп җибәрделәр. Ул вакытта мине, конечно, Салих абый Хисмәтуллин документлар белән эшләргә өйрәткән булса, Армия сафларыннан әйләнеп кайтканнан соң, шушы Шушмабаш клубына сәнгать җитәкчесе булып эшкә килдем. Менә ул вакытта инде мине Хәйдәр абый сәхнә серләренә, сәхнә культурасына өйрәтте. Һәм бу минем бик күп еллар мәдәният эшендә эшләгән вакытымда бик кирәк булды. Хәйдәр абый, дөрестән дә, менә бу сәхнәнең һәрбер идәнебезгә таныштыр инде. Дөрестән дә, икебез кулга кул тотынышып, рәхәтләнеп, Шушмабаш халкын рәхәтләнеп, ял иттереп, бергә-бергә матур итеп эшләдек. Ләкин Хәйдәр абыйның шушы олы, зур хезмәткә ия булуына, мин әйтер идем, Шушмабаш авыл халкы да ярдәме зур. Ни өчен дигәндә, Шушмабашның ярты авылы шушы сәхнәне әйләнеп чыкты. Аларны Хәйдәр абый үзенең көче белән, үзенең матур сүзләре белән, психолог булуы белән шушы сәхнәгә тартуга иреште. Ә иң күңеллесе, Хәйдәр абыйның аның театр сәнгатен хөрмәт итүе. Ул елга ике-өч спектакльне шушы сәхнәгә куйды. Без, монда залда утыручылар, бәлки әйтә торганнардыр, ике-өч саны бик аздыр дип, ләкин театр тормышында, театр сәнгатендә ике-өч бик зур сан ул. Берничә әйтеп вакытыгызны күпкә алмыйча, тиз генә кызу гына әйтеп китим әле. Театрны әзерләү өчен Хәйдәр абый бик күп кенә драма әсәрләре укый иде. Һәм шуннан соң шушы спектакльгә катнашучыларга кечкенә китапчыклар әзерли иде һәм аларны, беләсезме, кулдан, машинкадан әзерләде. Аннан соң инде спектакльгә катнашучы иптәшләр белән очрашырга китте, аларны көйләде һәм шушы сәхнәгә репетицияләр башланып китте. Ә репетицияләр башланып киткәч, үзегез күз алдына китерегез, менә шушы коры сәхнәдә спектакль куеп булмый бит. Ә һәрбер күренешкә декорация кирәк иде. Северный совхозының агач эшкәртү цехында үзләренә кирәк булмаган агач материалларын алып килеп, менә шушы сәхнәгә җәеп куеп, Хәйдәр абый декорацияләр ясады. Һәм ул инде декоратор хезмәтен үтәде. Шул ук вакытта ул үзе режиссер иде. Ә инде матур итеп, беренче спектакль менә шушы заллар тум-тулып, коридорлар тум-тулып килеш авыл халкына күрсәтелгәннән соң уйлап куя торган иде. Тукта, җөмлә, күпме хезмәт барлыкка килде, нишләп без моны Ватан совхозы, Северный совхозы авылларына кабат куймыйбыз, ди. Хәтерләсәгез, хөрмәтле тамашачылар, ул вакытта ике машина үтәрлек авыл белән авыл арасында юллар юк, бары ат юллары гына иде. Менә күз алдына китерегез, беренче атта хатын-кызлар утырып бара. Ә алар артыннан спектакльдә уйнаучы ир-егетләр җыю атлыйлар. Ә икенче атта декорацияләр. Шулай итеп без авылларга барып, ун авыл Северный совхозында, ә ун авыл Ватан совхозында спектакльләр куелды. Менә шушы көчне, менә шушы энергияне алу өчен дөрестән дә Хәйдәр абый чын психолог булып эшләгән икән. Хөрмәтле тамашачылар, ләкин менә ниләр генә сөйләп киткән бу тамашага әйтәм ич, ул авыл халкының да ярдәме бик зур булгандыр. Әйтеп китик әле берсендә, Хәнәфия, Тәрбит, Роза, Фәния, Җәүһәрә апа һәм Җәүһәрия апалар, бик күп кенә халкы менә шушылай җыеп атлап авылларда спектакльләр куйдылар. Ә алар исән булганнары әллә алма Хәйдәр абыйга рәхмәтле. Хөрмәтле Хәйдәр абый, хөрмәтле тамашачылар, авыл халкының зур игътибарына лаек булу, дәүләт бүләкләренең иң зурларын үзеңә кабул иткәндә, минем әйтер идем, Хәйдәр абый, гаиләнең иң зур терәк булуы кирәктер. Чөнки без мәдәният хезмәткәрләренә гаиләбез татулык булмаса, гаиләбездә алар безнең эшебезне яратмаса, безнең эшебезне яратуын кабул итмәсә, бәлки, моны хәтлек еллар без мәдәният хезмәткәре булып эшли алмаган да булыр идек. Мин шушы сәхнәгә чыкканнан соң Хәйдәр абый әйткән иде, менә моны мин кыйналып алып куйыйм әле дигән идем, хәзер инде аны кулга алыр вакыт җитте. Әгәр дә син рөхсәт итсәң, Хәйдәр абый, мин ул чәчәкләрне Зөлхәбир апага бүләк итәр идем. Ни өчен ул? Чөнки ул бөтен бөтен авырлыкны үз җилкәсендә күтәреп, балаларны үстереп, сиңа эшеңдә зур уңышлар теләп, рәхәтләнеп эшләргә мөмкинлек бирде. Зур апа, бу чәчәкләр сезгә, гафу итеп алыгыз. Менә әйтәсем килгән сүзем шул, чәчәкләр алар матурлык дөньясы, ә хатын-кыз чәчәкләр патшасы. Менә шушы ике күркәмне бергә туры китереп, чәчкәләр кебек матур булып, Хәйдәр апай, Зөлхәбирә апай, гүзәл тормышта яшәсәгез инде. Менә хөрмәтле тамашачылар, мин шушы вакытта ничектер бүләк дигән сүзне ишетеп бардым. Хәтерләсәгез, безнең заманда, советлар заманында бер-беребезгә открытка бүләк итү бар иде. Ә ул открыткалар 1794 елда ук барлыкка килгән һәм шул вакыттан бирле халык арасында йөрде, халыкка хезмәт итте. Ә ничектер алар хәзер югалды, күренмиләр. Ләкин, ләкин, хай шушы ләкин дигән сүз булмаса, аның икенче төрлесе, кесәлесе барлыкка килде. Менә шушы кесәле открытканы Хәйдәр абый, безнең гаиләбез исеменнән сезгә бүләк итәбез, рәхим итеп алыгыз. Хөрмәтле тамашачылар, менә шушы сәхнәдә бик зур шәхесләр чыгыш ясадылар. Илһам Шакиров, Әлфия Абзалова, Хәмдүнә Тимергалиева, Римма Ибраһимова, шуннан соң безнең Таһир Якупов. Бөтенесе бик күпләр, бик күпләр шушы сәхнәдә авыл халкына шыгрым тулган мәдәният йортында чыгыш ясаганнан соң Хәйдәр абыйга баш иеп рәхмәт әйтә торганнар иде. Олы шәхесләрнең баш июенә, рәхмәт әйтүенә ул чын күңеленнән, чын күңеленнән аңа рәхмәт әйтәбез. Һәм бигүзем дә аңа баш иеп, үзенең хезмәтендә булган булышлыгы өчен башын иеп рәхмәт әйтәм. Хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле Хәйдәр абый, сиңа бөтен тамашачылар исеменнән һәм шушы мәдәният йортында бик күп концерт спектакльләрне, кичәләрне алып баручы, алыштыргысыз алып баручы исеменнән һәм Кенәр каласы мәдәният йорты хезмәткәрләре исеменнән чын күңелемнән туган көнең юбилеең белән котлыйм. Бәхетле картлык телим икегезгә дә. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Ә хәзер сәхнәбезне балкытып, яшьләр дә килгән котларга Хәйдәр абыйны сәхнәдә Ләйсән. Гомер тагын бер кат, нахак гайбәт сүзләргә дә түзәм. Шул бер баскан тырмаларга баса-баса, шул ук юлдан тагын бер кат узар идем. Әгәр Ходай бирсә гомер тагын бер кат, дәртләшәрмен дөрби-дөрби янып көеп. Бәлки минем соңгы көнем, соңгы җырым, соңгы сүзем, соңгы тапкыр яшәвемдер диеп. Әгәр Ходай бирсә гомер тагын бер кат, дәртләшәрмен дөрби-дөрби янып көеп. Бәлки минем соңгы көнем, соңгы җырым, соңгы сүзем, соңгы тапкыр яшәвемдер диеп. Рәхмәт бик зур. Хәйдәр абый, авылыбызның барлык яшьләре исеменнән сезне шушы матур бәйрәмегез белән ихлас күңелдән тәбрик итәбез. Алга таба да әле бик күп бәйрәмнәрне, бик күп юбилейларны шушылай матур иттереп бергә-бергә уздырырга насыйп булсын. Ә хәзер котлау өчен сүзне Шушмабаш авылы җирлеге башлыгы Вәзир Сәгыйтовка бирәбез. Рәхим итегез. Исәнмесез, хәерле көн барчагызга да. Менә без бүген 21 гасырның 21 елына аяк басканның ел башында шушы мәхәббәт бина, Шушмабаш мәдәният йортына зур тантананың шаһитләре булып, тантанага җыйналдык. Инде безнең Шушмабаш җирлеге киләчәккә матур атлап, үзенең талантлы уллары, кызлары белән киләчәккә атлап барабыз. Безнең инде атказанган артистларыбыз да бар, атказанган укытучыларыбыз да бар, атказанган авыл хезмәтчәннәребез, авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәребез дә бар. Һәм менә безнең сәхнәбез түрендә Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәребез Хәйдәр абыебыз басып тора. Менә хәзер без шуның 80 яшьлек юбилеена җыйналдык. Рәхмәт сезнең барчагызга да менә шушы Хәйдәр абыебызны олылап, зурлап килгәнегез өчен. Хәйдәр абый, гаеп итмәссез инде, шундый чорга туры килдек. Пандемия, онлайн аша гына инде барлык таләпләрне үтәп, монда залда утыручыларга бик зур рәхмәтебезне әйтәсебез килә инде. Хәйдәр абый, сезнең хезмәтегез алдында мин баш иям һәм инде үзебезнең җирлектәге барлык мәдәният хезмәткәрләре исеменнән, Шушмабаш авыл җирлегенең депутатлар советы исеменнән сезнең хезмәтегезне олы бәяләп, чөнки инде ул завклубларының, мәдәният директорларының хезмәте читтән караганда гына күренми, җайлы күренә, ә шуның эченә кереп китеп, үз күңелеңне биреп, бөтен гомерегезне шушы сәхнәгә, шушы мәдәнияткә багышлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт әйтәсебез килә. Сез мәдәнияттә гына түгел, шушы җирлектә, Шушмабаш авылына, авыл халкына үрнәк булып, Зөлхәбирә апай белән матур тормышта уллар, кызлар үстереп, оныклар тәрбияләп, үрнәк гаилә булып та торасыз. Сезнең, Зөлхәбирә апай, сезгә дә сабыр булганыгыз өчен, түзем булганыгыз өчен һәм Хәйдәр абыйны шушылай тәрбияләп тотканыгыз өчен бик зур рәхмәт әйтәсебез килә, чөнки семьяда завклубның эшен аңламаган тормыш иптәше булганда инде аны аңлап бетереп булмый аны, чөнки гафу итегез инде, иптәшем кызлар янына чыгып китте дип, клубка дип, шулай дип тә калырга мөмкин, чөнки бер-берегезне аңлап, бер-берегезне санлап, матур итеп тормыш, гаилә корганыгыз өчен сезне барлык шушында Шушмабаш авыл халкы исеменнән, мәдәният хезмәткәрләре исеменнән котлыйм. Исәнлек, саулык, сәламәтлек. Сезнең улларыгыз барысын да инде юлларын таптылар, урнаштылар. Аларның да инде безгә җирлеккә ярдәмнәрен тоеп, яшәп, эшләп киләбез. Рәхмәт аларга да, исән-сау булсыннар, авыртмасыннар, сезнең кадерне белеп, хөрмәттә тәрбияләсеннәр иде. Һәм сезгә инде безнең мәдәният хезмәткәрләре исеменнән шушындый рәхмәт хаты һәм кечкенә генә бүләк. Безнең эш бит инде авыл советының да, мәдәниятнең дә. күмәк хуҗалык белән бара. Элек инде шушы клублар совхоз балансында булган бит инде, завклублар инде мәдәният хезмәткәрләре. Зарплатаны да совхоздан алганнар. Инде ул совет чоры тәмамланганнан соң гына инде бюджетка күчтеләр инде. Рөхсәт итегез, безнең Северная агрофирмасы исеменнән дә шушындый мактау грамотасы белән бүләкләргә инде Рөстәм Абдуллаҗанович бик зур рәхмәтләр әйтте. Тырыш булсыннар, исән-сау булсыннар диде. Бик зур рәхмәт, сезнең киңәшләрегезне тотып без алга таба да эшләрбез диде. Рәхмәт. Ә хәзер мин чакырам, сәхнәгә чакырам. Авылыбызның гармунчы да, җырчы да булган. Шулай ук авылыбызның бик булдыклы эшмәкәр җегете Гомәров Фаилне чакырам. Рәхим итегез, котлау өчен сүз аңа бирелә. Хәйдәр абый, юбилеең белән сине котлыйм. Укытучым дип әйтим инде. Клуб баяннарын шыпырт-шыпырт кына биреп торса да, өйрәнермендер, өйрәттең дә ул мине. Әз булса да өйрәнгәнмендер дип уйлыйм инде. Һәм сиңа Уфтанма җырын җырлап үтәм. Сәхнәгә чакырабыз Хәйдәр абыйның туганы Ахметов Хәмит Хәлиловичны. Рәхим итегез. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Бигрәк хат сөйли торган микрофон. Мин инде Зөһрә апа утырып торыгыз, Хәйдәр абый утырып тор. Хәйдәр абыйны мин инде 1963 елдан бирле беләм, җәй көненнән бирле. Мин менә роддомнан кайтып уянып китсәм, күземне ачсам, алар әти белән минем бәбәй тәпиен җуып утыралар инде. Мине җуалар инде. Шул көннән бирле без бергә инде. Монда Хәйдәр абый турында бик күп җылы сүзләр әйтелде, дөрестән дә ул аңа бик лаек, бик лаек. Ул тормышта иң беренчесе җаваплы кеше булды. Нинди генә эш кушсалар да, ул аны җаваплы итеп үтәде. Җиренә җиткереп, җиренә җиткереп бөтен эшен дә үтәде. Менә бу клубтагы хезмәтләренә карасак та, әле бит инде ул клубта эшләгән кеше ул, как будто бер нәрсә эшсез. Аны фирмага да дежур итеп куйдылар, пилорамга да төрттеләр, башка җирләрдә дә дежур булды. Бөтен эшләрдә аларны привлекать иттеләр. Аларны бәрәңгегә дә йөрттеләр, бөтен җирдә дә инде. Чөгендергә дә. Шуңа күрә кайда гына эшләсә дә, Хәйдәр абый бөтен эшен дә җиренә җиткереп эшләде. Һәм инде үзегез күрәсез, ул әти буларак та үзенең вазифасын бик җиренә җиткереп эшләгән кеше. Уйлап карагыз, башта 3 бала алып кайталар алар. Уллары болар гына җитмәсә ахрысы дип, тагын 2-не алып кайталар. Өстә. Әз генә ял итеп алалар да, шулай итеп 5 бала атасы ул. Менә Зөфәр апай белән бергә исәнлектә саулыкта аларны үстерделәр, һәрберсе үз урынын тапты. Бик яхшы итеп аралашабыз алар белән. Инде менә монда әйтелгәнчә, пандемия вакытында аралашуларны әз генә киметеп тордык. Но шулай да без күңелебез белән һәрвакытта да бергә шушы җегетләр, кызлар белән. Нәрсә әйтәсем килә тагын? Хәйдәр абый турында бик күп сөйләп булыр иде, вакытыбызны бик аласыбыз килми. Шуңа күрә кыскача гына әйтеп, Хәйдәр абый мине өйләндергән кеше дә ул менә шушы иптәшкә. Әтинең ничектер вакыты булмыйча, кыз сорарга без Хәйдәр абый белән бардык. Хәйдәр абый килеп кергәч тә, моңа бирәбез диделәр дә, миңа биреп кайтардылар. Шуннан бирле бергә яшибез инде. Һаман да шушы хатын белән, Хәйдәр абый, рәхмәт сиңа. Хәйдәр абый, шушы зур бәйрәмең белән котлыйм. Менә әйтәләр бит, мои годы, мои богатства дип. Чынлап та, бүгенге көндә искиткеч бай кешеләр сез. Искиткеч бәхетле сезнең балаларыгыз. Әти-әни исән вакытта бала һәрвакытта да бала булып кала. Өченчедән, сезнең бәхетегез, сез тигез картаясыз. Менә Хәниф әйтмәде, Хәйдәр абый белән Зөһрәбир апай безнең әти-әни урынына калган кешеләр алар бүгенге көндә. Чөнки инде әти дә, әни дә исән түгел. Без, Хәйдәр абый, сине үзебезнең әтиебез шикелле итеп күреп йөрибез. Ходай сезгә икегезгә алдагы көннәрегездә дә тигез картлык насыйп итсен. Инде әллә нинди зур бәхетләр дип, сезнең бәхетегез менә балаларыгызда. Монда сәхнәдә инде без оныкларны күбрәк күрдек. Балалардан бигрәк оныкларны күрү тагын да куаныч. Оныкларның балаларын күрәсез бит, Зөлхәбирә апай, нинди, менә нинди бәхетле, Ходай сезгә нинди озын бәрәкәтле гомерләр биргән. Чынлап та, әле дә карап, сокланып утырам, искиткеч бәхетле пар сез. Шуннан инде менә монда Җәүдәт абый да санап китте, Хәйдәр абый шуның хәтле спектакльләр куйган. Куя, конечно, аның бит кул астында артисы. Килә икән Зөлхәбирә апай сәхнәгә чыгып җырлый. Килә икән ниндидер артист авыртып китте, әйдә Зөлхәбирә дип, роль, любой рольне башкарган Зөлхәбирә апай бит ул. Әле минем Хәниф әйтте инде менә 89 нчы елны әти белән әни бара алмады, Хәйдәр абый мине сорарга Азнакайга хәтле барды. Ул мине бу якка сорап алып кайткан кеше дә әле әти-әниемнән. Минем колак төбендә тора инде менә ул вакытны 2 көн туй итүләре. Хәйдәр абый белән әтинең парлап, тальян гармуннарда уйнап, ул вакытны тыр-тыр магнитофонга сикерү түгел, бөтен биюләр гармунда, ишек алдында шушындый гармуннарда. Нинди генә бәйрәм булса да, әти белән Хәйдәр абыйның парлап тальян гармуннарда уйнаганнары. Менә шушы бәрәкәтле гомерегезнең инде сезнең бөтен куанычны менә шушы тагын балаларыгызда күрергә язсын. Чынлап та, һәрберсенең тормышы тагын менә өченче бәхет инде бу, дүртенче бәхет инде бусы. Бөтен балаларыгыз да исән саулар сезнең яныгызда. Монысы да менә шушы балаларыгызның куанычларына куанып, тигез булып, Алдагы көнегездә инде узгынчы гына борчулар, Зөлхәбирә апай бик зур операцияләр кичергән, инде мондый авыртулар артта калып, тигез, матур итеп яшәргә язсын сезгә, Хәйдәр абый. Сезне бик хөрмәт итәбез. Чынлап та менә шушы шушындый чара оештырган өчен, шушындый авыр вакытны бу Шушмабаш мәдәният йортына, Динә, сиңа искиткеч зур рәхмәт, безнең туганнарыбызны шушылай итеп зурлаганыгыз өчен, хөрмәтләгәнегез өчен бөтен Шушмабаш халкына рәхмәт. Рәмзия апай, сезгә дә. Зөлхәбирә апайның күчтәнәчләрен бик күп ашадык без. Искиткеч булган хатын, аның пироглары, аның гөбәдияләре, Зөлхәбирә апай махсус ие паштетлары, бәбәй тапкан саен, бәбәй булган саен ул паштет пешереп алып килә торган иде любой бәбәй өчен. Зөлхәбирә апай кичә төне буе пешерде, менә бу сезгә дигән азнакай төше. Кемнең паштет ашыйсы килә бәбәй табыгыз. Эльвира Гобәйдуллина. Хөрмәтле Хәйдәр абыем. Абыем дип әйтергә сезгә тулы хакым бардыр дип уйлыйм. Чөнки без бик күп еллар сезнең белән бер түбә астында, бер нигездә яшәдек. Шушы мәдәният йортында, шушы сәхнәгә беренче тапкыр 6 яшемдә җырларга чыккач, сез миңа иң беренче, иң матур, иң кадерле бүләк бирүче дә булдыгыз. Аннан соң сезнең Илшат улыгыз белән без бергә уйнап үстек, классташлар булдык. Шулай ук әтием белән бик күп еллар шушы мәдәният йортында эшләдегез. Хәтерләсәгез, сезнең әтиемнеке кебек кышкы пальтогыз бар иде. Шушы шул пальтоны киеп алгач, башка кешеләр генә түгел, үзебез дә бутый идек. Әти дип йөгереп барсак, Хәйдәр абый булып чыга иде. Илшат әти дип йөгереп барса, әти булып чыга иде. Шулай итеп, сез миңа бик якын. Шулай ук сезнең белән миңа шушы мәдәният йортында бергә эшләргә дә туры килде. Мин сезнең шушы авыр эштә эшләп тә, шундый сабыр булуыгызга сокланам. Беркайчан да тавыш күтәреп, тавышыгызны күтәреп сөйләшкәнегезне ишеткәнем булмады. Гел шундый акыллы, сабыр кеше булып исемдә каласыз. Рәхмәт сезгә булганыгыз өчен. Сезгә мин исәнлек-саулык телим. Зөлхәбирә апай белән тигезлектә яшәп, оныкларыгыз, балаларыгызның игелеген күреп, рәхәт итеп яшәвегезне телим. Һәм хәзер иң яратып җырлый торган җырым сезгә бәйрәм бүләге булып яңгырасын иде. Туган җиремә. Синдә кала минем йөрәгем. Котлау өчен сүзне Халидә апа Сәмигуллинага бирәбез. Исәнмесез, хөрмәтле авылдашларым! Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар! Сезнең барыгызны да Яңа еллар белән котлыйм. Ява карлар, яңа карлар, кышның ак көннәре, тыныч булсын, ап-ак булсын өйләрнең көннәре. Ишетелеп торсын җирдә балалар көлгәне. Котлы булсын, котлы булсын Яңа ел көннәре. Яңа еллар белән котлап, изгелек телим сезгә. Тазалыкта, тынычлыкта, тигезлектә, байлыкта һәм муллыкта балаларыгызның игелеген күреп, кайгы-хәсрәт күрмичә, Алланың рәхмәте белән гомергә бәхетле булып яшәргә язсын сезгә. Авылдашларым, без Хәйдәр белән гомер буе дуслар, гаилә дустыбыз. Гаилә дустыбызны котлап, үзем анага шигырь иҗат иттем. Шуны сөйләргә рөхсәт итегез. Юбилее белән гаилә дустыгыз. Бар халыкка сихәт биреп, ап-ак сихәт бирә ап-ак карлары кышның. Бүген олы юбилее гаилә дустыбызның. Туган көнен истәлекле ап-ак карлы кышкы ай, Яңа елның көннәрендә дөньяга килен бугай. Туган көнең белән котлап, изгелек телим сезгә. Яшәгез, бәхетле булып, киткәнче 90 йөзгә. Яңа еллар алып килсен, көтелмәгән зур шатлык. 80 яшь ярты гомер ул, түгел әле ул картлык. Яңа ел чыршысы кебек балкып торсын йөзегез. Бүгенге шатлыклы көндәй үтсен бар гомерегез. 80 яшьлек Хәйдәребез гармун уйный бүген дә. Шушма башның оста гармунчысы балкып яшә дөнья күгендә. Искитәрлек моңлы көйләр уйный, Сайрата күк сабан тугаен. Бар халыкка яшәү көче бирә тальян гармунында уйнавың. Бәхет, шатлыклар телимен синең киләчәгеңгә. Тальян гармуныңны уйнап яшә син, яшә генә. Исәнмесез, кадерле кунаклар! Берәү дә әйтмәде бугай, сезне 2021 ел белән тәбрик итәргә рөхсәт итегез. Тазалык, саулык, озын гомерләр, араларыбыз киләсе елга да сирәкләнмәсен. Хәйдәр дус, сиңа озын гомер, Гөлхәбирә, сиңа да 80 еллыгыңны итәбез менә. Киләчәктә Аллаһы биргән булса, 90 еллык гомер итәргә насыйп кылсын. Бу 56 ел, 60 ел бергә яшәү үзе зур бәхет. Бүләк тә, чорт та кирәк түгел моңа. Аллаһка шөкер, күп кешегә бу бәхет булмады, эләкмәде. Бергә-бергә яшик матур итеп, бергә-бергә булыйк. Коронавирусны төзеп китер, Алла бирсә. Бүләк өчен рәхмәт, кабул итеп ал. Ярар, рәхмәт. Дүртенче класста укыган вакытта Хәйдәр абый Носы мәктәбе укытучылар коллективы белән бергә Зәңгәр шәл спектаклендә малай ролен башкара. Һәм инде бүген без сезгә малай ролендә түгел, ә Хәйдәр абыйны ишан ролендә күрәбез. Кая, кайсыгыз бар анда? Миңа тәһарәт алырга су чыгарыгыз әле. Кая, кайсыгыз бар? Су чыгарыгыз. Ә, Сөләйман пәйгамбәрнең дә бишенче хатыны Мәйсәрә исемле булган ди. Алла сакласын, Алла сакласын. Бик күркәм, бик күркәм. Йөзеңне ач, ишаннар янында һәркемгә дә йөзен ачарга кушкан китап. Ие, карале, кызым, синең күкрәкләрең авыртмыймы? Хәзрәт, бер җирем дә авыртмый, сызламый да. Юк, юк, кызым, тартылгандыр. Синең күкрәкләреңә авырта торгандыр. Әстәгъфирулла, ишан хәзрәт, нишлисең? Юк, юк, мин менә шундагы оялаган җен-пәриләрне куып чыгармакчы булам. Хәзрәт, син нишлисең? Кеше күрер, әстәгъфирулла. Синең иманыңны кимереп яталар алар. Аларны синең тәнеңнән кысып чыгарырга кирәк. Юк, юк, хәзрәт, тимә. Миңа кычкыр, мин кычкырам, тимә миңа. Кычкырма. Кычкырам. Кызым, кычкырма. Әнә шул синдәге шайтаннар кычкыртары. Аларны, аларны тәнеңнән кысып чыгарырга кирәк. Ой, хәзрәт, нишләвегез бу? Синең иманыңны кимереп яталар бит алар, кызым. Кара әле, кызым, син Хәзрәт, нишләвегез бу, куй әле. Менә шул иманымны кимереп ятмасыннар, шул шайтаннарны кысып чыгарырга кирәк. Хәзрәт, мин китәм, китегез, тимәгез миңа. Юк, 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 керәм мин, китәм. Китәм, китәм. Чәчте өлгергән кура җиләге бит бу. Өшкерергә кирәк мотлак. Өшкерергә кирәк моны. Өшкерергә. Ай Алла. Өшкерергә кирәк мотлак. Өшкерергә. Барыбыз да сокланабыз бүген сезгә. Без карыйбыз артта калган юлыгызга, акыл белән, намус белән үтелгәнгә таң калабыз сезнең зирәк уегызга. Иман белән яшәгәнгә һәркем шулай, һәр тавыкка мәгълүм сезнең исемегез, сәнгать белән бәйләнгәнгә яшәвегез, мөлаем һәм якты сезнең бу йөзегез. Ә хәзер сүзне, Хәйдәр абый, сиңа бирим. Кирәк, кирәк, кирәк. Минемнән башка узган кайбер истәлекләрне сезгә әйтеп китәрмен, әйтеп китәрмен. Образланчы. Ишан образыннан чыгып китә алмыйм. Мин образ эшләсәм, тизрәк чыгып китә алмыйм. Шуңа күрә ишанның акчасын җыймаса да гафу итә. Дуслар, туганнар. Мин беренче класста микән, бәлкем балалар бакчасында ук бер шигырь сөйләгән идем. Шул хәтергә төшеп калды. Менә мондый хәтердә калган. Менә бер заман, менә без күккә. Пилот абыем җибәрде хутка. Менә бер шигырем искә төште. Мине Ходай Тәгалә, мине фәрештәләр минем әйткән бу сүзләрне үзләренчә аңлап, мине мәдәният күңелдә калдырып төшеп киткәннәр ахры. Шуңа күрә мин гомерем буе мәдәнияткә хезмәт итеп яшәдем. Аннан соң икенчесе, мин унынчы классны тәмамлауга мине Шушмабаш клубына чакырдылар. Бу клуб түгел, бу клуб әле юк иде. Безнең аста иске клуб бар иде, аны олылар хәтерли инде, яшьләр хәтерләми. Мин шунда эшли башладым. Шунда мәдәният хезмәткәрләрен семинарларга җыялар бит. Әле дә бар ул. Шул семинарда безгә күрсәттеләр, минем кебек өлкән бер мәдәният хезмәткәрен пенсиягә озату кичәсен. Шуны семинарда күрсәттеләр. Мин карап-карап тордым да, эх, мәйтә. Шушындый кеше кебек, шуның кебек мин дә мәдәниятка хезмәт итә алырмын дип әйтеп куйганмын. Һәм әйтеп куйдым. Хәзер уйлыйм инде, менә шул сүзләрем минем Ходай Тәгаләнең амин дигән сәгатенә туры килгәндер ахры. Мин гомерем буена бер генәчә шушы мәдәнияттән аерыла алмадым. Ну, аерыласы килгән вакытлар булды. Төрле чак булды. Ну, менә сезнең белән бергә-бергә яшәдек, Аллага шөкер. Шуннан бирле ул клубта әйбәт кенә эшләдем инде. Тоже хезмәт минем инде. Самодеятельность, менә ул чордагы кешеләр хәзер юк. Бер Дарвин калды. Дарвин, менә минем хәтердә Хәнәфия бар иде. Менә алар иң беренче минем ярдәмчеләрем булды. Алар белән без спектакльләр куйдык. Һәм инде кызлар бар иде матур. Алар белән концертлар куеп, элекке дә баягы концертлар белән авылларга йөри башладык. Чөнки ул вакытта әле мин ниләрдә тормыйм, чөнки клуб авыл советы карамагында мин авыл советында беләм, сакчылар белмим. Сафин Нәкыйп директор. Һәм безнең концертны куйганны күргәндә, давай, совхоз ул вакытта Кенәрдән башлап Хасаршаякта 10 авыл бугай. Шуны һәрберсендә концерт спектакльләр куеп йөрдек. Ул безгә транспортны, без без бер ел аны транспорт сорап йөргәнне, ул безгә китереп куя да, давай сез, егетләр, эшләгез, диләр. Һәм без эшләдек, Аллага шөкер. Һәм 6 ай эшләгәч, мине Сәрдәбаш клубына, артта калган клуб дип, анда өстәшләр бик күп иде, бик күп иде өстәшләр. Шул өстәшләргә ярдәм итү өчен мине комсомол путевкасы тоттырып, Сәрдәбашына җибәрделәр эшкә клубка. Клубка барып төштем. Сәрдәбашы мин әле Нусуда торсам да, нинди авыл икәнен, нинди кешеләр яшәгәнен дә белми идем. Барып төштем, әлеге дә баягы ун телле гармун белән. Анда малай халык шундый бердәм сәбәп. Мине күтәреп алдылар инде алар, гармунчы булгач. Аларның уеннары бар икән. Мине уртага кертеп утырталар. Олысы, кечесе, бер төрлесе сәбәп миңа кич белән җыйналалар. Мин уртада гармунда утырам, алар түгәрәкләшеп, түгәрәкләп җырлыйлар. Бер 6-7-8 куплет җыр җырлыйлар. Шуннан мине чыгарып утырталар да, Хәйдәр, Хәйдәр энем диләр була. Чөнки әле ул вакытта 10 классны бетергән малай. Әйе, шуннан алар мин чыгарып утырам, бер заман бии башлыйлар. Дөбер шатыр килеп, мин бию уйныйм. Бөтенесе дә бииләр. Менә хәзерге вакытта безнең дөбер шатыр ул музыкалар юк иде. Шул 10 телле гармун белән мин гөсләчеләрне җыештырып, концертлар куйдым һәм күрше авылларда йөри башладык. Һәм гармун алдым. Гармун да юк клубта. Зур бер тальян, венский тальян алдым. Ул инде безгә баяр шикелле булды. Без аның белән авылларга йөри башладык. Гөсләчеләр күп, җырчылар күп, гөсләчеләр яшь, олылар да бар. Алар барысы да җырлыйлар. Чыгып киттек концертлар белән. Барабыз. Һәм бөтенесе дә эшлиләр фермада, терлекчеләр. Фермадан соң кайталар. Чыгып киттек бер заман Хасаршаякка, Сәрдә башыннан ат белән кыш көне. Соңа каларга кирәк, эштән соң кайталар. Мин куам атны, арттан тагын куа. Бер заман Хәсәнкә килеп кердек. Мин клубны таптым, мин клубны беләм. Ә арттагы кешеләр клубның кая икәнен белмиләр икән. Ул Хәсәншәһәрнең бу клубы түгел, иске клуб. Теге күпернең хәзер күпернең теге ягында. Менә олылар белә инде аны. Шуннан башладым, халык җыйналган, тулы халык. Әйдәгез, давай башлыйбыз, башлагыз. Ни өчен бая мин бер ике атта бер беребез бер атта бер 6-7 кеше булгандыр, бер атта 6-7 кеше булгандыр инде. Күбәйдек инде без. Әйдә, давай, билетыңны сат, давай, башлагыз. Инде билет сатып чыктым. Тегеләр юк. Нишләргә инде хәзер? Минем янымда бер ике кыз бар, үзем бар. Шунда кызларга әйттем, давай, кызлар, давай, башлыйбыз. Кем әзер, чыгыгыз. Мин чыгып бастым. Мин ул вакытта үзем җырлый да идем, бии дә идем. Нәфис сүзне әйтәсе дә юк инде. Сатира юморны бик күп кеше сөйли идем. Хәзер мин концертны башладым, бара концерт, бик әйбәт бара. Минем сөйләмәгән бер шигырем дә калмады. Юк, анекдотларын сөйләп бетердем. Халык ычкындырмаса кирәк, халык белмәскә тиеш. Бер заман килеп төштеләр тегеләр. Хәйдәр абый, без клубны кая икән, белмичә алашып китеп. Мәйтәм, я кызлар, кайсыгыз әзер сәхнәгә давай. Алар тиз-тиз генә әзерләнә торды. Концерт номерлары шулай дәвам иттек. Безнең бер обычный бер пәрдәле спектакль һәм концерт номерлары иде. Шундый арада. Шулай итеп Аллага тапшырып, теге кызлар әзерләнә торалар, концерт китте гөрләп. Әйбәт кенә барды. Ахырдан бер пәрдәле спектакль куйдык. Халык безне ошатты. Күп кулга чаптылар, рәхмәтләр әйттеләр, безне шулай итеп озаттылар. Менә мине бер истә калган бер вакыйга кечкенә генә. Менә шул инде чорда да мин хәзер аптырыйм аңа. Ничек курыкмыйча башладым икән ул концертны. Алар килмәгән булса, нинди сәләтле икән булыр икән, белмим. Халык анда өзеклекне тоймады. Өзеклекне тоймады концерт. Әйбәт кенә куйдылар. Менә шундый хәлләр дә булды. Так. Диде әйтте, бугай башкалар аннан истәлекләр бик күп инде алар. Анысын барыбыз барысын да сөйләп тә бетереп булмый әле. Әле инде менә менә монда Әлҗинә дә килде минем беренче укытучы миндә мәктәпкә. Аны килгән көннән мин таптым, 25 елдан артык менә минем уң кулым булды ул. Ул вакытта минем худругым да юк, кемем дә юк, бер мин, бер үзем бу клубка килдем инде. Бу клубка килдем мин 66 елда. 61 елда Шушмалар сәүдә килеп 66 елдан бирле мин пенсиягә киткәнче бер әбидә яшәдем. Бар, ну, хәтер беләсең инде, ул сүз хәтер Әле игътибарыгызга. Хөрмәтле Хәйдәр абый, мин бу авылга иң беренче кунак кыз булып кайтып йөргән вакытлар инде ул. Хәйдәр абый монда компьютер уеннар уйната, шунда җырлагачына Хәйдәр абый мине һаман саен концертларга чакыра торган иде. Шунда җырлый башладык инде без. Һәм дә мин бу авыл килене булып та калдым. Хәйдәр абый, сине мин бик хөрмәт, хөрмәт итәм. Сиңа исәнлек-саулык, Зөлхәбирә апа белән икегез тигезлектә булган гомерләрегезне тазалыкта, саулыкта яшәп, балаларыгызның бары тик игелекләрен генә күреп, аларның кайгыларын күрмичә, бик матур итеп тагын Алла бирсә, ун меңнәр тагын да булсын әле Алла бирсә, туксаннар, йөзләр дә булсын. Исән-сау бул, без сине бик яратабыз. Исән-сау бул, Хәйдәр абый. Шуңа күрә ул миңа һәрвакыт концертта барган, син җырлыйсыңмы, син җырлыйсыңмы дип әйтә иде инде ул. Менә бүген мин синең хөрмәткә шушы җырны җырлыйм. Көнгә сизелер ничә яшьлек гомерем үтә, Күңелем һич тә картаймый, һаман да сине көтә. Картаямыни соң йөрәк, маңгайлар сырланса да, Үтте яшьлек гүләрлек дип җырларда җырланса да. Картаямыни соң йөрәк, маңгайлар сырланса да, Үтте яшьлек җүләрлек дип җырларда җырланса да. Нигәдер бүген үземне канатлыдай хис итәм, Әллә яшьлегем хисләре әйләнеп кайттымы микән? Картаямыни соң йөрәк, маңгайлар сырланса да, Үтте яшьлек җүләрлек дип җырларда җырланса да. Картаямыни соң йөрәк, маңгайлар сырланса да, Үтте яшьлек җүләрлек дип җырларда җырланса да. Мәхәббәт картыр яшәүгә була ул һәркемгә дә. Мәхәббәтсез яшәп булмый олайган көннәрдә дә. Картаямыни соң йөрәк, маңгайлар сырланса да, Үтте яшьлек җүләрлек дип җырларда җырланса да. Картаямыни соң йөрәк, маңгайлар сырланса да, Үтте яшьлек җүләрлек дип җырларда җырланса да. Үтте яшьлек җүләрлек дип җырларда җырланса да. Уйларда җырланса да. Хәйдәр абый, 1000 яшь! Шушы мәдәният дөньясы өлкәсендә яшьнәп үткән алтын гомерләрне кызганмый, бәхет орлыклары чәчә-чәчә, сизмәдең дә гомер узганын, 80 яшең килеп җиткәнен. Хәйдәр абый, бәхетлеме син дөньяда? Әйт әле шуны. Бәхетле итеп сизәсең үзеңне. Шул шигырем бар иде, шуны сезгә укып күрсәтәм, чөнки хәтерем Бәхетлеме дип сүз сорыйсың. Ничек аңлыйсың бит бәхетле? Мин бәхетле, дусларым белән, дус ишләрем белән бәхетле. Мин бәхетле, рәхмәт сүзе алсам, күңелләрдәге шәфкать нуры салсам, Нинди генә бер игелек кылсам, ваклыклардан өстен була алсам. Мин бәхетле, чөнки бу дөньяда алтын, көмеш коймый бәхетне. Мин бәхетле, балаларым белән, оныкларым белән бәхетле. Сез дусларым белән бәхетле. Хөрмәтле тамашачылар, уйныйсызмы? Бүгенге очрашуыбыз хатирәләр һәм тәҗрибәләр кичәсе генә түгел. Яңа уйлар, хыяллар, өметләр бәйрәме дә булсын. Кеше хыялланып яшәсә, ул һәрчак яшь кала. Сез безнең үткәнебез һәм узган чорлар белән хәзерге буыннар арасын тоташтыручы чылбыр да. Яшьләргә үрнәк булырлык хезмәтегез өчен зур рәхмәт сезгә. Без сезгә тормышыгызда иң мөһиме, сәламәтлек һәм күңелегезнең гел шулай яшь калуын телибез. Күкләр аяз булсын, якыннарыгызның кадер-хөрмәтләрен тоеп, озак гомер итәргә язсын. Амин.